Болгар Ислам академиясе узган ел ачылган әлеге уку йорты үзенә яңа шәкертләр кабул итәргә әзерләнә. Инде бирдәге яхшы шартлар, матур күренешләр турында бик күп яздылар, сөйләделәр. Монда финанс яктан дагы бик уңайлы. Монда телефон, телевизор, өстәл, урындык, бүлмә билгеләмәләре бирде. Һәм рәсмен менә бу сүзне ничек дип укыдым. Охранда бик көчле. Бөтен җирдә. Хатын кыз ул шундый. Ога кадәр мин киттем дисәң, каравыл вай-вай булады. Шулай ук алар әлбәттә көнегә 5 вакыт намазын да калдырмый. Болгар Ислам академиясе узган ел ачылган әлеге уку йорты 1 ел дәвамында инде үзенең укучыларын укытып бетерде. Һәм менә ул яңа уку елыннан үзенә яңа шәкертләр кабул итәргә әзерләнә. Һәм шушы максаттан академиядә махсус җәйге лагерь бара. Һәм без бүген бирегә кунакка килдек. Шәкертләрнең имтиханнарны тапшырырга әзерләнгәннәрен һәм аларның гомумән көннәрен ничек уздыруларын, Болгар Ислам академиясендә нинди шартлар булдырылуын хәзер бергәләп күрербез, тикшерербез. На сегодняшний день приехало 70 человек, организовано все очень хорошо, то есть лучшие сотрудники, лучшие преподаватели проводят занятия вот эти дни, уроки проходят по фикху, акиде, вероубеждению, да, основам ислама и, конечно же, арабский язык. То есть все упор делается на подготовку к сдаче вступительных экзаменов. Можно выделить, конечно, сильную подготовку студентов из Дагестана. Әлеге җәйге мәктәпнең төп максаты Болгар Ислам академиясенә укырга керергә теләүчеләрне укырга керү имтиханнарына әзерләү булып тора. Ләкин моннан тыш бирдә теләгән һәр дин әһеле катнаша ала, чөнки җәйге мәктәп катнашучыларын белемне ныгыту мөмкинлеге каралган. Гыйлемне арттырыр өчен тагын араб телен ныгытыр өчен мин монда керергә уйладым. Һәм икенче сәбәп ул туганнардан ераклашмыйча чит ил китсә кеше, мәсәлән, безнең сыман студентлар, алар туганнардан ераклашырга мәҗбүр була. Һәм өченче сәбәп монда финанс яктан дагы бик уңайлы, бөтен әйбергә түләнелә синең өчен укуың, яшәвең, ризыгың ашарга да теләргә кирәк түгел. Бөтен әйбер синең өчен заранее алдан түләнеп куелган. Әйтик инде. Менә башка альтернативалар бар идеме синең? Шунда да барып карарга була, монда да барып карарга дигән. Бар инде альтернативалар. Мөмкин безнең университеттан менә Индонезиягә җибәрәләр тагын, Египетка, Мароккога. Ләкин анда менә шул ишәйтик матди яктан да чыгымнар күп кирәк. Менә син бирдә укуның уңай якларын санап киттең. Инде тискәре якларын күрәсең, үзең инде минусларын күрәсең. Монда укытучылар әзрәк дип әйтим. Пока эш укытучы укыта безне. Египетта мәсәлән анда уннан артык укытучы укытырга бар, шейхлар, гарәпләр, 20 укытучы. Монда пока шоу гына. Әйтәләр, тагын 10 кешене муштап килерләр дип. Һәм менә шундый сорау бирәсе киләсең, менә Алла буйрса, әлеге академиягә кереп, белемеңне тагын туплап, берничә елдан менә сине җибәрсәләр, белән инде анда караңгы татар авылында мулла итеп син анда нәрсәне үзгәртер идең? Нәрсә эшләр идең беренче чиратта? Беренче чиратта инде безнең татар авылларында кешеләргә динне аңлауны җиткерергә кирәк. Күп кеше динне аңлап бетерми, динне уйлый теге шануына дип теге намаз укырга кирәк түгел, ураза тотарга кирәк түгел, мөмкин гынаһлар кылырга, шундый уйда кешеләр. Аңа күрә аларның диннең аңлавын беренче үзгәртергә кирәк. Менә китәр идеңме син татар авылына җибәрсәләр? Татар авылына җибәрсәләр, күбрәк мин шәһәр кеше дип уйлыйм үзем. Хәтта авылда туып үстем мин, ләкин мин авылда яши алмасын дип уйлыйм.
Болгар Ислам академиясе узган ел үз ишекләрен ачкан иде. Инде бирдәге яхшы шартлар, матур күренешләр турында бик күп яздылар, сөйләделәр. Җәйге мәктәптә катнашучылар да бирдәге шартларның яхшы булуын искәртә. Һәм менә әлеге минутларда без сезнең белән искиткеч матур китапханәдә йөрибез. Замана алга барган саен китапханәләрдә үзгәрә. Хәзер китапханәдә менә шундый китаплар гына түгел, әлбәттә компьютерлар да бар. Әмма без хәзер Болгар Ислам үзәгендәге яшәү шартларын карыйбыз сезнең белән. Исәнмесез? Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Али. Без хәзер Алиның бүлмәсен карыйбыз. Күрәсез монда телефон, телевизор, өстәл, урындык, намазлык та бар әлбәттә. Менә шундый диван кебек кровать, элегешләр. Һәм инде монда душ. Анда кирип тормыйбыз инде. Экскурсияны дәвам итәбез. Карагыз әле мин монда нинди бүлмә таптым. О, качалка дип әйтәләр инде. Менә шулай. Дин әһелләренең дә көчле һәм сәламәт буласы килә. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл диләр. Менә шундый өч телдә язылган бүлмә билгеләмәләре бирде. Һәм рәсмен менә бу сүзне ничек дип укыдым. Динара дип. Ә ул динара мөнәсәбәтләр үзәге икән. Менә шундый матур шартларда шәкертләрне ашаталар. Охрана да бик көчле. Бөтен җирдә саклап кына йөриләр. Мен келдім мұнда қарамаға нинди уровень бар мұнда, нинди дәріслер береділер, нинди условиялар, тұрмаға, шамаға, намаз оқымаға ең бірінші әмі. Енді бізде шундай ниятіліміз бар еді, мұнда қарап, анан соң Қазан университетіне бармаға. Онда бізге айттылар, мүмкін бізге онда заочныйға высшее образование кірмаға. Демәк, сіз заочны оқыйсыз деп шеттен тұрып? Да, заочно оқимыз онда. Неге бізде онда менде иде айлым бар да, семья бағаларым бар. Онда біраз надо, чтобы они привыкли. Оларды сразу ташлап болмайды. Олар бар кішки қатын тоже өзіңіз білесіз, қатын қыз ол сондай. Оға қазір мен кеттім десең қазір караул вай-вай болады. Ну, шулай. Мұнда құру оқу, мұнда ойланмай ерекпейді. Тамағы бар, тұрмаға жері бар, юын. Юмаға киімді бар, утюкламаға бар, барысы бар. Мәшітна янда. Мәшітке бармасан мұнда оқы. Мұнда кибітті бар янымызда, километр ярым, әмі? Бары бар. Оқы. Оқы болды. Ерінме. Оқы. Тұрыш. Оқы болды. Ғылымды ал. Абитуриентларның көпчелек вакытта әлбәттә белем алып уза. Шулай ук алар әлбәттә көнегә 5 вакыт намазын да калдырмый. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين